Нче елда, әйе. Килгәнме? Әйе. Ничек дип әйтим инде, ни комсомол конференциясендә сайлап куйдылар инде аны. Ничәнче конференция дип әйтә дә белмим инде. Ниткән башта Ахметзянов ич инде райкомда. Ул чакырып шул нитте дә инде. Шунда куярга уйлыйбыз без сезне дип. Комсомол конференциясендә сайладылар. Аннан Казанга барып, Казанда удержать иттеләр дә. Шул килгән комсомол анда эшли башладым. Вагиф Мансурович. Комсомолда икенче секретарь булып эшләдем. Ул вакытта күп ниләрдә оешмалар төзелмәгән оешмалар бар иде. Комсомол оешмалар төзедек инде. Урыннарда комсомол теге яшьләр фирмалары оештыруда барысында катнаштык. Нигә эш вакытларында урып җыюлар ниләрдә районның актив комсомолларыннан теге талантлы комсомолларны җыеп агитбригадалар белән оештырып йөрдек инде без аның әле карточканы эзләгән идем, үзем каядыр куйганмын. Нигә? Мәйтәм, безнең шундый заман бар иде. Трактор арбаларында йөрдек, ат юк, машина юк. Нигә агитбригада белән чыккач, басуга чыккан тракторга утырып чыгып, басудан данныйлар да җыеп кайтасы бар ич. Укырга алдылар. Институтка укырга кердем шул килен. Заочный. Анда 63 елдан шул Балтач мәктәбендә эшләдем инде. Ә, пенсиягә чыкканчы. Кайдан? Мәктәптәнме? 87 елда. 87. 87. 63 елгыны елда укыттым инде мин. 87 елны укытудан соң әнә нигә ялга китте ич инде. Шуннан соң бармадым анда.